Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Biz o'tgan darsda Alloh taolani shu tinglov boshqa zotlar bilan bu zo'r gunohlardan bo'ladi dedik. Ham endi mana xalq arasında da taralgan bu talismanlar, butilar, turli bilezik, baldaqlar tag'ib yuru, o'zingni shu sihirdan, ko'z tiyudan, turli buzumdan, bir turli avurtudan saqlov niyati bilan kiyu, ul Allohning haqini buzadi dedik. Ya'ni kishi shirk, hatto ul zo'r shirkka da ko'tariga mumkin deb aytgan edik. Ham endi bizni so'rov tug'di. Yarar, agar zaynni talismanlar, butilar, bileziklar tag'ib yurishga yaramasa, ko'z tiyudan, sihirdan, buzumdan, boshqa turli avurtulardan saqlar uchun, ya'ni sabab yog'idan da deganda narsasini olaysa ruxsat etadi dinimiz. Shu turli avurtulardan, ko'z tiyudan, sihirdan nishig etib saqlanirga. Ya'ni sabab yog'idan narsani Alloh taolo bizga amr etgan, xuplagan, bizni shu buzumlardan saqlasin uchun. Elhamdülillah, Qur'onda da ham Alloh taolo payg'ambar sollallohu alayhi vasallam sunnatida da menga endi dalillar, mana turmushimizda qo'llana turgan amallar bik ko'p turli. Shularning endi biz olib ketiribmiz bugungi darsimizda. Ya'ni turli shirdan, avrudan, ko'z tiyudan, sihirdan nishiksin saqlanirga. Biz boshda сөйләшербез. Shu sihirga, ko'z tiyuga xatlik narsalar ishlarga kerak. Ham endi agarda ko'z tiysa, sihirlaksa, ondan so'ng nishik davolanirga. Shul turida сөйләшербез. Әмма аңарчы сөйләшкәнчә хәтле менә бик күп сораулар бирәләр, монда булганда да сорыйлар, өйгә кайткач та сорыйлар. Менә бу бит инде күп төрле хәзер эшкерү методлары бар дип, шулаймы? Менә бу анда ниндидер дуалар укып эшкерәди, будыр инде анда ниндидер китаплар укыды, төрле әпсен-төпсеннәр индеме. Шуңа да без белергә тиешбез, шушы эшкерүнең, даваланың төп эш шарты бар. Шул вакытта гына шушы эшкерүебез, шушы Аллаһ Тааладан саклау, сорау чарасы, шушы эш шартка туры килсә генә дөрес була һәм Аллаһ Таала файдасын бирә. Моны галимнәр инде шушы аят хадисләрне җыеп, үзләренә бер кагыйдә чыгардылар. Иң беренче шушы укуларыбыз, эшкерүләребез безгә дава бирсен өчен сихирдан, күз тиюдан, бузуннан, башка төрле авырулардан сакласын өчен иң беренче шарт ул булырга тиеш Аллаһ Тааланың сүзләреннән. Ягъни Коръәни Кәримдә булган аятлар, сүрәләр. Һәм шуңа инде өстәлә Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям өйрәткән дуалар. Чөнки Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллямның үзенең кыла торган дуалары бар иде. Шу авырткан вакытта күз тиюдән саклау өчен бу хадисләрдә килә иде. Ягъни беренче шарт мәҗбүри ул я Коръән аятлары булырга тиеш, я сахих, дөрес булган Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям кылган дуалар булырга тиеш. Бу беренче шарт. Әгәр дә ул әллә билгесез аятта да булмаган, хадисләрдә дә булмаган, ниндидер төрле язулар икән, бу инде кабул булмый, моның файдасы да булмый, әле файдасына караганда зыяны да килергә мөмкин. Икенчесе, мәҗбүри рәвештә бу давалануыбыз, шифалуыбыз укыла торган шушы дуа сүрәләребез гарәп телендә булырга тиеш. Әгәр дә бүтән телдә була икән, инде бүтән телдә укыла икән, шулай ук алдагы сүзне әйтәбез инде, моның шулай ук шифасы һәм инде файдасы булмаячак. Мәҗбүри рәвештә ул аңлаешлы гарәп телендә булырга тиеш. Әгәр дә инде аңлаешсыз ниндидер телләр икән, анда мәгънәсе аңлашылмый икән, бу шулай ук кабул ителми, шифасы да булмый, давасы да булмый. Чөнки менә кайбер эшкерүчеләр ниндидер сүзләр укый, нәрсә укыйсыз дип караса, ул араб телендә дә түгел, ул анда кириллицада диек, сорасаң нәрсәне аңлата белмим ди. Ягъни укыганыңны әле син укытырган сүзләрең аңлаешлы булырга тиеш араб телендә дә. Әйе, аны мәгънәсен үзең белмәсәң дә,
Әмма инде гарәп теле белгән кеше әйтә икән, мәгънәләре бөтенесе дөрес, Коръәндәге аятлар, Пәйгамбәрнең кылган дугалар, җөмләсе дә төзек, аңлаешлы, Аллаһы Тәгаләдән шифа сорый торган, дава сорый торган дип шундый аңлаешлы сүзләр була икән. Ул аны укыганда аңламаса да бу рөхсәт ителә. Әмма бер белгән кеше инде моны хуплап әйтә икән, бу безне дөрес була. Һәм өченчесе инде өченче шарт, нинди генә дава кулланма, шушы шүкрү булсынмы, без әле үтәчәкбез менә бал белән даваланып булганда, тимин май белән, аннан соң зәмзәм сулары белән, нинди генә менә шушы давалау усулын кулланмый, кешедә иътикад, убеждение булырга тиеш, шифаны бирә Аллаһы Тәгалә генә, бу үзеннән үзе шифа бирми, бу бары тик сәбәп кенә. Ягъни сәбәбен кылабыз, шүкрәбез, укыйбыз, дуа кылабыз, анда тимин мае эчәбез, яки зәмзәм суы эчәбез, яки бал ашыйбыз. Без хәтта дарулар эчкәндә, укол кадаганда да, система алганда да, безнең иътикад дигән русча әйтсәк, убеждение булырга тиеш, бу үзеннән үзе генә булышмый. Булышы Аллаһы Тәгалә шушы сәбәп аша. Сәбәбен кылабыз, дарусын эчәбез, әмма бу әле сәбәп кенә, нәтиҗә Аллаһы Тәгаләдән. Ягъни безнең шундый фикер була икән, яқин диек, бер шиксез Аллаһы Тәгалә менә шифасын бирүче, бу безнең сәбәп кенә. Безнең инде шушы давалау усуллары файда китерәчәк. Әйттек, беренчесе Аллаһ сүзе булырга тиеш, яки Пәйгамбәр саллаллаһу сүзләре. Икенчесе ул гарәп телендә аңлаешлы сүзләр белән булырга тиеш. Һәм өченчесе Аллаһы Тәгалә шифа бирүче дип инану. Менә эш шарт булырга тиеш. Шуңа күрә, әгәр дә ишетелә икән, бу әби эшкерә, бу бабай эшкерә, бу кешегә анда ниләр күз тиюдән анда ярдәм итә дип, без сорарга тиешбез. Ничек итеп ул эшкерә? Чөнки бит инде барабыз, әгәр дә ярдәм сорап. Әгәр дә 3 шартка туры килә икән, беренчесе инде Коръән аятлары, хәдисләр белән булса, икенчесе аңлаешлы була икән, аңлаешлы гарәп сүзләре, һәм өченчесендә безнең иътикад, убеждение дигән Аллаһтан гына була дип барабыз икән, бу вакытта дөрес була. Чөнки бүгенге көндә шарлатаннар бик күп. Бик күп, һәрберсе яки янда бизнес ягыннан, кайберәүләре инде үзе дә аңламаса да инде ниндидер китаптан укыйлар да, шуны әллә ничә тапкыр нитсәң файдасы була, әмма ул Коръәндә дә юк, Пәйгамбәр саллаллаһу инде сөннәтендә дә юк. Һәм шуның белән нәрсәләрдер укый, һәм инде үзенчә әйтә, файда китерә дип. Бу инде вакытлыча Аллаһның сынавы булырга мөмкин, ниндидер вакытлыча файда биреп инде, аннан соң инде тагын да хәле авырайырга мөмкин. Шуңа күрә без иң беренче тикшерергә тиешбез. Һәм гомумән шушы күз тию булсынмы, анда сихер булсынмы, төрле бузым булсынмы, аннан ничек сакланырга? Ягъни әле шушы күз тигәнче, сихер, бузым кергәнче. Галимнәр әйтә, иң беренче инде һичшиксез Аллаһ Тәгаләнең фарызларын, әмерләрен үтәү. Ягъни 5 вакыт намаз уку, һәм инде икенчесе ул да булса тәһарәтле килеш йөрү. Чөнки сихер, бузым керә пычрак җиргә. Тәһарәтсез йөрү ул инде шушы чисталыкны әзрәк кенә инде киметә. Тәһарәтле килеш йөрсәң инде син пак чиста саналасың. Шушы бузым, күз тию, сихер ул чиста җиргә керә алмый. Иллә дә мәгәр Аллаһы Тәгаләнең бер сынавы белән генә, Аллаһның әмере белән генә кергән мөмкин. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте бит, тәһарәтне саклаячак ди кемнәр генә? Хакыйкый мөэминнәр генә ди. Чөнки тәһарәтне саклау ул авыр гамәл. Һәр вакытта да тәһарәт алып тору, шушы чисталыкны саклау. Моңа инде һичшиксез әле нитә, гусуллы йөрү. Шуңа күрә монда инде гусулны әйтеп тә тормыйлар, чөнки мусульман кешесе ул һәр вакытта да гусуллы булырга тиеш. Әмма кызганычка каршы безнең халыкта кем инде имамнан ерак, әле гусулны ничек дөрес алырга да, гусул кирәклеген дә белми. Менә бүгенге көндә ни аяныч, без үзебезне мусульман дип йөрсәк тә, менә гади халык арасында хәтта гусулны да дөрес алу кирәклеген белмәүчеләр бар. Гусул юк икән, сиңа күз тиюдә, бузым керүдә, сихердә бик җиңел. Ягъни иммунитет юк дигән сүз. Әгәр дә инде гусулың бар икән, тәһарәтле була икән инде, бу инде
авырайта сихерчеләргә дә, бозым кертүчеләргә дә, күрәзәчеләргә дә сиңа шушы бозым ясауны. Һәм өченчесе, иртәнге кичке зикрләрне һәр даим әйтеп йөрү. Чөнки беләбез, менә дуга зикрләр китаплары бар бит инде шулай бит. Менә анда язылган иртә белән укыла торган зикрләр бар, кич белән. Кеше шулай ук, әгәр дә ул 5 вакыт намазны укый икән, тәһарәт килеш йөрүгә тырыша икән, иртәнге кичке зикрләрне әйтә икән, бу шулай ук бер сәбәп була шушы бозымдан, сихердән имин булырга. Һәм инде 4-нчесе, һәр даим инде Коръән укып тору. Шулай күбрәк Коръән укыган сайын бу көчле бер иммунитет вырабатывается дигәндәйме, кешедә шушы бозымнардан, күз тиюдән сакланыр өчен инде. Һәм инде иртәнге намаздан соң, акшам намаздан соң 3-шәр тапкыр Кул һуаллаһ, Фәләк, Насны укырга. Һәм йоклар алдыннан әле үзеңне шүкреп яту. Кулыңны шулай икегә җыясың да, башта рәсең, аннары Кул һуаллаһ, Фәләк, Нас укып инде бөтен тәнеңне сыпырасың. Бу 3 тапкыр кабатлана. Һәм Аллаһны һәр вакытта да зикр итү. Субханаллаһ, алхамдулиллаһ, ла илаһа иллаллаһ вахдаху ла шарика лаһ, лахул мульку ва лахул хамду ва хува ала кулли шайин кадир. Менә шушы гамәлләр сихер һәм бозым, күз тиюдән инде нишләячәк? Сакларга ярдәм итәчәк. Әгәр дә без шушы гамәлләрне куллансак. Әгәр дә инде Алла сакласын, инде безгә сихерләкте икән, бозым кирде икән, башта инде шуны карап китербез, аннары күз тиюгә күчербез. Бу вакытта нишләнә? Иң беренчесе инде, иң көчлесе дидек, бар бит сидр яфрагы, лотос. Монда да сатыла улыймы? Әгәр дә кешегә, оныттым, иң беренчесе, иң тиз сихердән, бозымнан арына торган кешесен һәм шушы сихерне ясалган теге предметларын дигәндә әйберләрен табып, сихерне чишу. Мәсәлән, сихерне ясыйлар инде нәрсә белән? Кешенең я чәчен алалар, я тырнагын алалар, яки инде карточкасын алалар, интернеттан, принтердан распечатәләр дә. Шуларны бөтенесен кулланып инде үзләренең инде әпсен-төпсезләрен эшлиләр дә, каядыр инде анда бирак я кыйга аталар инде, я берәр өйнең нигезенә кыстырып куялар, яки башка кая яшерәләр инде. Һәм иң кулайы шушы сихер ясалган әйберне табып инде, алейкум салам ва рахматуллаһ, Коръән укый, аятел курсиләр укый, чишу. Шуны чишкәннән соң кеше шушы бозымнан арына, хәле җиңеләеп китә. Гадәттә инде монсы бик авыр процесс, чөнки әгәр дә кем ясый икән, аны гадәттә бик каты яшерә һәм аны әйтми. Шуңа күрә икенче этапка күчәбез. Икенче шулай ук сөннәттә килә. Ул да булса сидр, ягъни лотос яфрагын инде бик ваклап уып, берәр шиләгә алабызмы, табак алабызмы, суга салып булгатабыз. Һәм 3 тапкыр шушы суны, сидрны ваклагач, суга салгач, Коръән укыйбыз. Фатиха сүрәсен, анда Бакара сүрәсен, яки менә билгеле кайбер аятлар бар, аларны да әйтеп китәм. Менә иң мөһиме Фатиха сүрәсе, Аятел Курси, Аъраф сүрәсенең 117-122 аятлары, Юнус сүрәсенең 79-82 аятлары, Таһа сүрәсенең 65-70 аятлар. Һәм инде Кафирун, Кул һуаллаһ, Фәләк, Насны укып, шушы суны инде шүкрәбез. Ягъни шушы суга укыйбыз. Сидр, лотос яфракларын ваклаганнан соң, шушы сүрәләрне, аятларны укыганнан соң булгатабыз. Һәм 3 тапкыр эчәбез, һәм калганы белән кыйынабыз. Бөтен тәнебезгә сибеп юынып чыгабыз. Ягъни бер усулы шушы сихердән арыну өчен инде. Һәм өченче методы инде ул да булса Зәмзәм суын укып, алейкум салам, Зәмзәм суын алып укып, шулай ук эчү
һәм коену. Әгәр дә инде, мәсәлән, безнең җирлектә бит бик тавып булмый, шушы сидр, лотос яфракларын, шулай бит. Һәм инде хәерлерәк шушы зәмзәмне алып, әгәр дә коенырлык булмаса инде, зәмзәм суын, шушы аятларны укып, зәмзәм суын эчү. Өченче инде, әгәр дә булар да булмаса, шушы аятларны, Фатиха сүрәсен, Аятул Курси, Бакара сүрәсенең соңгы 2 аятын, аннан соң инде Кафирун һәм Мауизатайн, ягъни Кул хуаллах, Фалак, Насны үзеңә укыйсың. Һәм Мауизатайн укыйлар 3 тапкыр. Менә шушындый рәвештә беренче этап эшкерү була. Һәм инде сөннәткә килгәндә Пәйгамбәр саллаллаһу әйтте, һәм бу инде бөтен нәрсәгә дә кагыла, мондый авыртулар булганда да, сихергә дә, күзгә дә дуа кылу. Ас'алуллахул азим, Раббил аршил азим ан яшфияк дип 7 тапкыр. Шуны укыганнан соң без инде авырткан җиргә, борчыган җиргә кулыбызны куеп, бисмилла, бисмилла, бисмилла дип 3 тапкыр әйтәбез. Һәм укыйбыз нәрсә дип, аузу биллаһи ва кудратихи мин шәрри ма аҗиду ва ухазир дип. Монсы инде шулай ук 7 тапкыр эшләнә. Мәсәлән, күз тию булдымы, сихер булдымы, яки мондый гадәти авырту булдымы? Менә шушы ас'алуллахул азим, Раббил аршил азим ан яшфияк дип 7 тапкыр укыганнан соң, кулыбызны куеп, шушы дуганы укыйбыз. Һәм инде безнең бик күп кенә менә көчле дугалар килә. Сөннәттә инде бу общийны бөтен нәрсәгә дә кагыла. Аллаһумма раббин нас азһибил бас вашфа анта шафи ла шифа илля шифа шифа ла югадир сaqaman. Кемгә кызык инде, кемгә кирәк, әйтерсез группагамы, нигәме җибәрбез. Шуңа күрә монда инде укып кына чыгам. Шулай ук аузу би калиматилла тамма мин кулли шайтани хамма ва мин кулли айнил ламма. Ягъни бөтен дугаларның мәгънәсе бер. Раббым, шушы күз тиюдән, шушы бозымнан, тәнемә зыян сала торган авырулардан үзең генә сакласаң иде, синең шифаңны өмет итеп сорыйм дигән дугалар. Менә шушы дугалар белән инде кеше үзен нитергә тиеш, даваларга тиеш. Һәм икенче, бу сихер бозым булды. Икенче авыру улда булса күз тию. Күз тигәнче шулай ук әле бар. Иң беренче әйткәнемчә инде шу алдагы әйберләр инде санап киткән. Намаз уку, иртәнге кичке зикрләр әйтү, тәһарәтле килеш йөрү, үз-үзеңне шөкрү, Кул хуаллах, Фалак, Нас белән инде шулай бит йоклар алдына 3 тапкыр, акшам намазыннан соң, иртәнге намаздан соң 3 тапкыр уку инде Аятул Курсине, намаздан соң зикрләр әйтү, бу бөтенесе инде ярдәм итә. Һәм әле күз тиюдән тагын саклана торган бер әгәр дә син берәр гаҗәпләнә торган эш тиек инде, берәр матур сәләтле бала күрдең ди анда, яки кеше яңа берәр машина алды ди, йорт алды ди, син гаҗәпләнәсең икән, яки шатланасың икән, без инде әйтәбез гадәттә субханалла, машалла. Әмма сөннәттә килә нәрсә дип бәрәкәт сорау. Чөнки менә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте, әгәр дә ди кардәшеңдә сине гаҗәпләндерә торган берәр нәрсә күрәсең икән, аның өчен нәрсә ди? Бәрәкәт сора ди. Бу хадис безнең килә, ялгышмасам, Абу Дауд җыентыгында Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи нәрсә диде? Сине гаҗәпләндергән нәрсә күрәсең икән, кардәшең өчен бәрәкәт сора диде. Бу инде күз тиюдән саклаячак диде. Шуңа да без менә балаларыбызга, якыннарыбызга берәр гадәти булмаган нәрсә күрсәк, без инде әмнә иза ра ахадукум мин ахиhi ма ю'җибуhu фальяд'у лаху би баракати. Муатта ибн Маликтә килә икән, һәм Ибн Маҗа җыентыгында. Нәрсә ди, әгәр дә кардәшегездә ди сезне гаҗәпләндергән берәр нәрсә күрсәгез, аңа бәрәкәт сорап дуа кылыгыз ди. Ягъни Аллаһумма барик, машалла, табаракалла, баракалла фик дип. Шул вакытта син аны күз тиюдән саклаячаксың. Әгәр дә инде субханалла, машалла дип әйтәсең икән, бу әле күз тиюдән сакламый. Чөнки күз тиюдән саклар өчен, син күзең төшмәсен өчен, яки инде моннан бәрәкәт качмасын өчен, шушындый дуа кылырга кирәк. Машалла, табаракалла, Аллаһумма барик, баракалла фик дип. Ягъни күз тиюнең
дән саклану өчен бу беренче метод булды. Һәм шулай Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, әгәр дә берәр эш эшләргә ниятләдегез икән, яки берәр кая барырга икән, берәр төрле яңа берәр эш ачып җибәрергә ниятләдегез икән ди, әгәр дә беләсез икән, арагызда көнчеләр бар, бу нәрсәгезне яшерегез ди. Чөнки сахих хәдисләр җыентыгында килә менә, берәрегез берәр нәрсә эшләргә ниятләсә, аны яшерегез ди. Ягъни сөйләп йөрмәгез ди. Чөнки һәрбер эшнең ди барды үз көнчесе ди. Күрәм, без җитди берәр зур эш башларга булды икән, зур сәфәргә чыгабыз икән, әгәр дә куркабыз икән күз тиюдән, ул нәрсәне сөйләп йөрергә ярамый. Иллә дә мәгәр теге ихлас өчен, теге мәкерле булмаган кеше була икән, ул вакытта әйтергә ярый. Әгәр дә инде хәйләкәр берәрдән ди, әзрәк көнчерәк кеше була икән инде, андый кешегә шушы эшләрне, гамәлләрне белдертергә ярамый. Чөнки ул күз тидергә мөмкин, дуа кылып куярга мөмкин. Вот. Шуңа да ихтибарлы булырга кирәк. Менә шушы булды күз тигәнче саклана торган ниләре, методлары дигәндә. Зикр, дуа, шулай бит. Аннан соң инде бәрәкәт белән дуа сорау, әгәр дә машалла гына субханалла диде икән, бәрәкәт сора, Аллаһу Тәгалә дип әйт, баракалла фик дип әйт, машалла тәбаракалла дип әйт. Һәм өченчесе нәрсә дидек? Сөйләп йөрмәү, үз эшеңне, үз ниятләгән гамәлеңне, әгәр дә күз тиясен килмәсә. Һәм икенче этап инде, әгәр дә инде белдең икән, күз тию сакладың, әмма бәрбер Аллаһ Тәгаләнең сынавы килде, күз тиде ди. Бу вакытта нишләргә? Монда инде иң действенный дигәндә, иң көчле шушы тәэсир итә торган, сихкә күз тиюдән арындыра торган гамәл, ул да булса, шушы күз тидергән кешене табып, аңа бер табак су биреп инде, табак маңында берәр кувшин маңында тәһарәт алдыру. Ул хәдис безнең килә Абу Дауд җыентыгында, сахих хәдисләрдән санала инде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, әгәр дә ди күз тиючене ди тапсагыз ди, белсәгез ди, гадәттә була бит, мәсәлән, өебездә бала уйнап йөри ди, бер кеше килде дә ди, машалла, субханалла диде дә, нинди матур бала, яки о күп манда шигырь ятлаган, сүрә ятлаган, бәрәкәт тә сорамады, шулай бит инде, мактап китте. Һәм бу киткәч хәле начарайды. Җылый башлады, кисезләнә, йоклый алмый, сүз тыңламый башлар, күренә инде күз тигән. Шулай бит инде. Күз тию нәрсә ул? Сау сәламәт йөгереп йөрисең, берне җил дә исмәде, кондиционер да эшләмәде, сквозняк та булмады, шулай бит инде теге аягың да туңмады, һәм кисәк кенә авырый башлыйсың. Хәлсезләнәсең, анда тирли башлыйсың, бер нәрсә эшләргә дә кәефең юк, гел теге капризлана аласың, анда гел зарланасың, нәрсә, шулай кисәк кенә хәлең үзгәрде икән, димәк инде бу бер галәмәт булып тора шушы күз тиюгә инде. Һәм инде шушы кеше килгәннән соң хәл начара икән, бу билгеле бит инде. Димәк шушы кешедән күз тию, күз тигән булырга мөмкин. Һәм күз тидерә дигәндә, ул һәрберебез күз тидерергә мөмкин. Ул теге күз тидерүче начар кеше була дигән сүз түгел әле ул. Әйе, бар көнчелек кеше чынлап торып кешегә зыян салырга мөмкин. Әмма гади генә кеше уйламыйча да күзе төшергә мөмкин, күзе тиергә мөмкин. Теге әйтәләр бит, күзе каты кеше дип, кайбер кеше әйтә, минем күзем бик каты төшә, шуңа күрә теге, килеп йөрмим, миңа күрсәтмәгез дип инде, теге аның ниятендә теге начар гамәл дә булмаска мөмкин. Әмма инде берәр гаҗәпләнсә, шушы бәрәкәт сорарга онытса, күз тиергә дә мөмкин. Шуңа күрә монда ничего теге берни кимчелек тә юк. Әгәр дә чакыра икән кеше, менә син килгәннән соң баланың хәле начарланды, әйдә шушы сөннәт буенча эшлик әле дип, ягъни тәһарәт алдырасың, гадәти тәһарәттәге кебек инде шушы табак суга салып инде. Аннан соң инде әгәр дә ул хатын-кыз икән, итәгенең эчке өлешен инде шушы тәһарәт алынган суга манып алырга кирәк. Әгәр дә ират икән инде, штан балагының ички ягын булай итеп әйләндереп шушы суга манып алырга кирәк. Аннары кемгә күз тиде, ни белән алып инде, шушы кувшин белән алып,
бер тапкыр куендырып чыгарга кирәк. Менә шушы арткы өлешеннән башның инде куендыра башлыйсың һәм бөтен тәненә сибеп чыгасың. Һәм бу сөннәттә килгән, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм хәдисләрендә әйтә, шулай күз тигәне, шулай эшләгәннән соң куенып чыга, моментально күз тиюе бетте ди. Әгәр дә инде белмәсәң инде, ул вакытта бик күп укырга кирәк нәрсәләрне, Фатиха сүрәсен, Аятел Курси, Бакара сүрәсенең 2 аятын һәм инде шушы мауизатәйн, Кул хуаллах, Фалак, Нас инде. Һәм инде шулай хәерле булып тора, әйткәнемчә менә алдагы шикелле, зәмзәм савы шкырып эчәргә. Яки зәйтүн майы. Бу шулай безнең менә хәдистә килә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм шулай зәйтүн майында да ни бар диде, файда бар диде. Ул хадис безнең Муснад имам Әхмәд җыентыгында килә, кулу зәйте ва дахину бихи фа инна мин шаҗарати мубарака ди. Шушы зәйтүнне ашагыз ди, майын ди, шулай кулланыгыз ди, чөнки бу дөрестлектә ди, мубарак агачлар ди. Оливки ва? Оливки, зәйтүн майы. Һәм шулай ук менә булар булды шушы шкыру ние буенча. Аннары әле бар безнең әйткәне бал һәм хәббәтү сәүдә, тимин майы һәм зәмзәм һәм яңгыр суы шулай файдалы. Бу инде бөтен нәрсәгә дә кагыла. Менә гасл буенча инде беләбез, Коръәндә аятлар килә, фихи шифаул линнас ди, ягъни балда ди кешеләр өчен бик зур шифа ята ди. Балны гомумән күп ашау, шушы күз тиюе булсынмы, сихер булсынмы, һәм гомуми монда төрле ширләрдән шулай ук шифасын бирә. Монда просто бисмилла әйтеп, күп итеп ашау. Һәм икенчесе инде ул да булса тимин майы. Бу шулай ук инде Аллаһ Тәгаләдән ярдәм сорап тимин майлары эчү, бу шулай ук шушы авыртулардан шифа бирә. Һәм инде зәмзәм суы турында әйткәнек шулай бит инде иң беренче дәрестә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, зәмзәм суын нәрсә теләп эчтеге шул була дип. Әгәр дә авыртып китте икән, күз тиеп хәл начарланды икән яки бузым кырды дип шик бар икән, шулай ук әйттек инде нәрсәлек там бер кабатлыйбыз, зәмзәм суын эшкереп эчү яки инде Аллаһ Тәгаләдән сорап теләп кенә шушы зәмзәм суын эчү инде. Әмма хәерлесе зәмзәм суын эшкереп эчү. Һәм шулай ук әле яңгыр суы да файдалы. Чөнки менә галимнәр әйтә, Аллаһ Тәгаләнең аятенә таянып, Каф сүрәсенең 9-нчы аяты ва наззална минас сама'i ма'ан мубарака ди. Без ди күктән дә мубарак булган файдалы су иңдердек ди. Һәм шуңа галимнәр әйтә, әгәр дә кешедә зәмзәм суы юк икән, аңа ди хәерле ди шушы яңгыр суын җыеп, яңгыр суын эшкереп, шуның белән куену. Шушы күз тиюдән, сихердән арыныр өчен инде. Менә бу үстән генә булды кайбер шушы гамәлләр дөрес булган, хак булган, ничек безне Аллаһ Тәгалә күз тиюдән, сихердән саклый ала. Кичә әйткән инде менә бу сәбәпләр, төрле талисманнар, беләзекләр тагып йөрү инде, булар инде файдасына караганда, карга дәлил белмим. Дәлил менә нигә генә яңгырга гына килә аятта. Теге галимнәрдән дә ишеткән юк. Теге дәлил белмәгәч әйтә алмыйм. Вот. Менә бу действенный методлар дигәндә Аллаһ Тәгалә рөхсәт иткән һәм чынлап туры файда бирә. Әмма менә бу санап киткән әйберләр, әмма бу бик күп инде. Без монда вакыт кысырынкы булганга гына шушы үстән генә сөйләп чыктык. Һәм теге дәлилләрендә кайберләрен китереп тормадык инде. Чөнки вакыт әз, әмма менә моны һәрбер мусульман белеп кулланырга тиеш. Әмма бик зур ни бар, ул да булса нәрсә дидек, өченче шарт, ул шушы барлык дава Аллаһ Тәгаләдән дип инану, сыйдык булу, чынлап торып ышану. Әгәр дә кешедә ышану юк икән, шик бар икән, ничек инде коры дуга белән генә даваланып булсын, ничек инде ди, анда ди, нинди суга гына укып, куенып кына инде арындырсын дип, әгәр дә шундый шик була икән, бу вакытта шифасы булмый. Шифасы булсын өчен Аллаһ Тәгаләнең көч-кудрәтенә бер шиксез инанырга кирәк. Чөнки без барыбыз да Аллаһ астында яшибез.
Аллаһы Тәгалә генә шушы ширләрне җибәрә, Аллаһы Тәгалә генә шушы төрле вирусларны чыгара безне сынар өчен. Һәм шулай ук аннан котылу, аннан дәвалану ысулы да кемнән? Аллаһы Тәгаләдән. Аллаһ Тәгалә әйтә, җир шарына, Пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйтте бит сахих хәдисендә, Аллаһы Тәгалә нинди генә шир авыру җибәрмәсен ди җир шарына, аның белән бер рәттән аның давасын да җибәрә ди. Димәк, нинди генә шир булмасын, аның давалау ысуллары да бар. Аны безгә инде эзләп табырга гына кирәк. Яки шушы дугалар яки инде табиблар инде өйрәнеп төрле дарулар аша, төрле инде массажлар, төрле башка төрле давалану ысуллары белән инде эзләп табырга гына кирәк. Һәм шикләнмәскә кирәк. Һәм шуңа күрә дару эчәбезме, система куябызмы, массажга йөрибезме, анда шушы эшкерәбезме, без һәр вакытта да Аллаһтан сорап, күңелләрне Аллаһтан бәйләп, аңа тәвәккәлләп, аннан өмид итеп торырга кирәк. Раббым, шушы даруны эчтем, шифасын гына бирсәң иде. Эшкердем дә, дава эчтем дә, именно конкретно шушы эшкерү булыша дип түгел, именно конкретно шушы дару файда бирә дип түгел, Аллаһы Тәгалә бирә хәерле нәтиҗәсен дип инанып, эшләргә, эшкерергә, укырга, эшергә, шушы давасын алырга кирәк. Менә шул вакытта гына бер нинди шик булмыйча, якин, твердо убежденность булса гына, шушы даваны бирә дип, шушы эшкерү, шушы куллана торган төрле дарулар, ул вакытта Аллаһ Тәгалә шифасын бирә. Аңа күрә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безгә шушындый көчле иман бирсен, зур тақвалык бирсен иде, шушы барлык методларны, ысулларны кулланып, һәр вакытта да давалап торырга үзебезне. Иң беренче теге авырткан вакытта да менә шушы дугаларны, шушы сүрәләрне, шушы Аллаһы Тәгалә рөхсәт иткән теге бал, тмин, зәмзәм суларын эчеп даваланырга тырышыйк, чөнки барысы да Аллаһы Тәгалә рөхсәт иткән, Аллаһы Тәгалә шифа бирәм дигән нәрсәләр инде. Аннан соң гына инде мондый кеше тәҗрибәсе белән эшләп тапкан сәбәпләргә керешик. Иң беренче әле Аллаһы Тәгаләнекен кулланы. Аннары инде кеше уйлап тапкан тәҗрибәгә. Шуңа да Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә һәр барчабызга да шифаларын бирсен иде. Безне күз тиюләрдән, сихерләрдән, бузуннардан һәм башка тән авыртуларыннан сакласын иде инде. Буларның барысына да караганда иң куркыныч ул калып, күңел авыруы шулай бит инде. Әгәр дә күңелебез, калыбыбыз карая икән, авырта икән, ул безнең тула икән тәкәббүрлек белән, көнчелек белән, хөсетлек белән, төрле динебез өлкәсендә төрле шик-шөбһәләр белән инде. Монсы тагын да куркыныч. Әле бу күз тию, сихер булсынмы, тән авыруы булсынмы, аны шушы эшкереп, ниндидер анда дарулар эчеп, шулай бит аны давалап була. Әмма менә күңелгә керә икән шушындый ширләр, аны давалау күпкә авыррак. Хөсетлек булсынмы, анда көнчелек булсынмы, тәкәббүрлек булсынмы, дин өлкәсендә дә шикләр, шөбһәләр булсынмы, шөбһәтләр булсынмы, моны давалау тагын да күбрәк, тагын да авыррак. Шуңа күрә сорыйк Аллаһ Тәгалә, күңелләребез, калыпларыбыз һәр вакытта да инде иманда, тақвалыкта булсын иде. Менә шушы ширләрдән имин кылсаң иде, дуаларыбызны онытмыйк. Я мукаллибул кулуб, сәббит калби аля диник. Раббым, калыпларны син буручы, һәм калыбыбызны ныгытсаң иде, үзеңә итагать итүдә генә, үзеңә буйсынуда гына, шушы диндә генә. Шуңа күрә менә шушындай изге җирләрдә сорыйк Аллаһ Тәгаләдән. Иң мөһиме шушы күңелләребез, калыпларыбыз, йөрәкләребез чиста, пак булсын иде, күңелләребез Аллаһ белән генә бәйләнсен иде. Һәм инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи өйрәткәнчә юл белән генә барып, инде бу дөньяда да бәхет, сәгадәттә һәм ахирәттә дә инде фирдәүс җәннәтләренә керергә насыйп әйләсен. Субханака ва бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.